Dostlar, xayrli irtə deyibіз, sələmliyibіз sizni. Quyoshli, motor irtədə keyifləriniz də көтәренке булсын әле. Һәм шул көтәренке кайфны бер нәрсәдә бозмасын. Берни әҗәт тә бозмасын, бернинди чыгымнар да бозмасын, әйме? Әйе, без бүген әҗәт турында сөйләшәбез. Гомумән, сез әҗәткә акча бирәсезме, әллә инде юкмы? Шуларны барлыйбыз. Процент дигән әйбер дә бар ди. Әйе, чөнки без менә шундый әйберне ишеттек. Имеш, әгәр дә акча бирәсең икән, процентка бирергә кирәк һәм билгеле бер вакытны. Һәм билгеле шул бер сумма кайта инде 7% белән. Әйе. Менә безнең радио тыңлаучыларыбыз да бик актив. Әҗәткә бирмим дә, биргәнем дә юк, сорамыйм да дигән. Сез бик бәхетле. Бер радио тыңлаучыбыз шулай дип язган. Әҗәт бирмәү аркасында дипломда ала алмадым дигән. Мин завучка бик зур әҗәт тиешмен дигән. Аба. Андый очраклар да бар икән. Карасы яны дипломны бирмәгән. Дуслар, сезнең дә әгәр фикерләрегез, әйтер сүзләрегез булса, язып йолый аласыз 8917859591. Гомумән ул якын кешеңә әҗәт биреп тору бар бит инде ул элек-электән, әйме? Әйе, хатынга мәсәлән. Биреп торасың әҗәткә. Кайчан гына кайтасы билгесез. Берсе көнгә минем кошелектә кире шул акча булсын дип кайтарасыңмы? Әйе. Синең хәзер Света иштәме? Юк, мин аны үзем алам бит. Әҗәткәме? Әйе. 100 генәсе биреп.